Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар, Саба Дулкыннары телевидениесында одна информацион программасының чираттагы чыгарылышын карарга чакырабыз. Бүген 26 гыйнвар, җомга көн, һәм кайбер темалар турында кыскача. Иртә буран, кичтә буран, мамык шәлеңне уран. Узган ялларда тузынган буран галәмәтләреннән арыну әле бүген дә дәвам итә. Гаилә илтирәге, гаилә елы уңаеннан Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов күп бала тәрбияләүче гаиләләр белән очрашты. Милләт яме йола бәйрәмнәрдә фестиваленә йомгак ясалды. Иң элек рәсми хәбәр. 23 гыйнвар көнне Саба муниципаль районының утырышлар залында террорчылыкка каршы көрәш комиссиясының киңәйтелгән утырышы булып узды. Онда Саба муниципаль район башлыгы комиссия рәисе Рәис Миннеханов, комиссия рәисе урынбасары Азат Халилов, башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, барлык бүлек мөдирләре, авыл җирлекләре башлыклары комиссия әгъзалары катнашты. Комиссия Россия Федерациясе президентын сайлауларына әзерләнү һәм аны үткәрү чорында Саба муниципаль районында террорчылыкка каршы көрәш, җәмәгать урыннарында саклану һәм тәртип булдыру хакында өстәмә чаралар күрүгә багышланган иде. Комиссия утырышында район эчке эшләр бүлеге начальник урынбасары Сәйдәш Латыйпов, янгын сөндерү бүлеге җитәкчесе Илдар Закиров чыгыш ясады. Утырышны Саба муниципаль районы башлыгы, районның террорчылыкка каршы көрәш комиссиясе рәисе Рәис Миннеханов алып барды һәм көн үзәгендәге мәсьәләләрне якын көннәрдә хәл итәргә киңәш итте. Тышта буран бөтен җиргә карлар тутырган. 19 гыйнвар узган җомгада булган көчле буран, шимбәдә утырып яуган кар, бу атнада да безнең телдән, кулдан көрәк төшмәде. Үтеп баручы атнабызны һәр көнне диярлек безне эшли итте. Техникалар тәүлек әйләнә диярлек кар этте, кар түкте. Инде вазгыять тутырыкланды, бураннар тынды дияргә иртәрәк. Синоптиклар алдагы көннәрдә дә буран явымнар вәгъдә итә. Саба урамнарында кар көрәшен төшерүне үзәктән башладык. Ленин һәйкәле тирәсеннән 7 юл чаты. Җәяүлеләр үзләренә кирәк тарафка юл алып сукмак салганнар. Бер эздән үтә-үтә ул тапталып йөрерлек җирлек булган. Кешеләр зарланмый, сукранмый шулардан йөреп торалар. Һәркем аңлый, беренче урында олы юлларны карарга кирәк. Машинада булсаң да, җәяүлегә калсаң да, бураннан соңгы көннәр зур сынау. Менә бүген эшкә барып киләсе булды. Башта Гөлнар апаның шәшәк кибете кырыенда көтеп тордык. Чөнки анда җәяүлеләр юлы ачылмаган әле, анда минем буй кар. Машиналар күп йөри бит инде иртә белән. Машина юлы кырыеннан барып булмый анда, чөнки анда ике машина дагы чаккасы. Аннары инде бер двордан әйләнеп китеп, нигә Илвинага кадәр кырыйдан уже кар өстеннән булай итеп юл салганнар. Анар Илвина ягына чыгып барып җиттек инде без эшкә. В общем, квест. Бик кызыклы гына квест җәяүлеләргә. Карларны күрә бетердек инде бүген. Аллага шөкер. Кар явы чипахайны. Матыргына бит. Әйе, менә кызыл мишәдә ничек чистарталар урамнарда? Әйбәт, төнлә дә чистарталар, көндездәген. Трактор йөреп тора. Һәр кеше үзенең көнгри, все нормально. Сезнең өчен проблема түгел, кар явы булай итеп. Юк, Аллага шөкер. Әйе, сез аны җиңел кабул итәсез. Аллага шөкер. Аха. Менә бүген Саба урамнарында йөрисез. Саба урамнарында чисталык ничек? Саба урамында пешеходка просто чистартылмаган. А так булай нормально. Куркыныч пешеходка. Юлдан йөриләр машина юлына. А так нормально. Әле моңынчы бу соңгы елларда мондый бураннарның булганы юк иде. Шуңа күрә бу шаккатмалы хәл булды инде. Менә кызлар баташума баралар монда. Баштагы 1-2 көндә бик авыр булды инде, конечно. Сукмаклар булмады. Мин иртә белән эшкә барам, нигә мәктәпкә, гимназиягә. Анда инде йөзеп чыгарга туры килде, тыкрыклар вообще ачылмады бит инде. Ул юлга чыгып, ул юлда менәргә инде җайлы булданса. Ну, сукмаклар, тротуарлар ачык булмады инде. Менә хәзер инде ачканнар, Аллага шөкер. Кар яуганга бер дә аптыракмыйк. Кар кирәк. Былтыр бит инде җәйдә кыры булды. Быел инде бу кар яуганга сөйнеп бетә алмаска тиеш халык. Кырларыбызга, басуларыбызга никадәр ашлама дым. Менә мин сөйнәм только үзем бик бу карның яуганына, шушылай ишле итеп мотор иттереп. Алар карга карап тыя торган түгел. Менә җәй көннәре без шушы карларны сагынабыз. Шыгыр отлап йөрибез. Менә ничек мотор итеп киләләр карларны җырып. Мин бик сөйнәм бу карларга.
Бу кадрлар атна башы дүшәмбедә төшерелде. Иң элек Саба эчендәге олы юлларга игътибар бирелде. Алар да кар күплектән тарайды. Беренче чиратта машина узарлык итеп кенә ачылды. Урам юллары исә бер яклы гына ачылып торды. Җәүлеләр өчен тротуарлар да башта мөһим участокларда каралды. Аларны тора коммуналь хуҗалыгы җыештыручылары көрәк белән эшли торган урыннарында, мультитрактор уза торганнарында рәткә ачып барды. Базар урамы юнәлешендә эшләүче көрәкле кар көрәүчеләр янына без дә тукталдык. 8-нче артадан мин. Расим абый сагат 4-тән чыгайны. Аныкы тегендә пешеходы бар. Уларны гел чистатта инде. Бер көндә калдырмый, шуны чистартып китә. Но безнең инде үзебезнең маршрутыбыз бар инде безнең, менә теге кичкенә кибет. Аннары менә шушы кызыл здание, 9 майдагы 2 күпер. Аннары ИНВДның күпере, аннары китә Илнурның анда күперләре ниләр баскычлары инде. Аннары инде Алсу кибетендә 3 күпер бар инде безнең. Вот, шуның белән дальше тегендә вакыт калса гына инде, вакыт калмаса инде бара алмыйбыз, дальше продолжение инде урамнар инде. Вот. Авырмы? Моны хәтле кар булганы юк име? Моны хәтле кар булганы юк әле. Вообще беренче күпмәгән итеп инде беренче инде. Шундай кар, әкәмәт бит инде бу бигрәк тә. Кая? Җитешәсезме? Ну тырышабыз инде, тырышабыз. Тырышабыз. Җәүлеләр зарламыймы? Юл бит. Юк. Юк. Рәхмәт әйтеп китәләр. Җәүлеләр. Менә никән кешеләр инде, теге пешеходтан барган кешеләр. Әйбәт булды. Рәхмәт сезгә әйтеп китәләр. Әлеге кадрлар Саба урта мәктәбенә илтүче юллар. Саба читендә урнашкан бу белем йортына укучыларны күпчелек әтияни машинада китерә. Без әлеге мизгелләрдә Саба урта мәктәбенә илтүче юлда басып торабыз. Күрәнегезчә, биредә техникалар мәктәпкә узыр өчен бер полосалы юл ачылган. Әйдә менә биредә җәүлеләр өчен килә торган тротуар юлы әлегә ачылмаган. Бүген дүшәмбе төштән соңгы сәгатьләргә кадәр әле ул менә шундый халәттә. Хәмидә менә мәктәпкә олы юл янәшәсеннән бара торган тротуар да чистартылмаган. Без инде күпме генә балалар куркынычсызлыгы беренче урында дисәк тә, әлегә кадәр юллар чистартылмаган дип әйтәбез. Бу инде техникаларның олы юлларны, үзәк урамнарны чистартуы белән бәйледер. Әлбәттә, атна ахырына кадәр бу юллар җәүлеләр өчен тротуарлар дип әйтик, кардан арыныр, чистартылыр. 24 гыйнвар иртәсенә инде җәүлеләр өчен тротуарлар басу юлыннан да машина юлына параллель итеп тә ачылган иде. Техникалар бу территориягә график нигезендә килеп җитә. Янәшә объект ягулык салу станциясе биләмәсендә дә кар түгү эшләре тулы көченә алып барыла. Машиналарга килеп туктау, тоткарлыкларсыз ягулык салып китү өчен бөтен мөмкинлекләр булдырыла. МТЗ-82 тракторын иярләүче Алмаз Фәтхриев артыннан ялт иткән җирлек кала. Үземә трактор алган идек, лизингка. Бу көндә кар бик күп яуды. Хуҗалыкларга, оешмаларга чакыралар бик күп. Көне-төне шул кар чистарту белән шөгыльләнәбез инде. Кыштан килгәнчә эшлибез инде. Көн дип тормыйбыз, төн дип тормыйбыз. Чакырган җиргә барабыз. Эшләргә. Чакырулар бик күп, үзегез күрәсез бит инде кар. Ахыры елларда булай кар яуганы юк әле. Мондый кар булганы булмагандыр. Кар түгүче Рафик Галиәхмәтовка да бу көннәрдә эш күп. КамАЗына кар тияп, полигон Саба арасын урап кына тора ул. Инде көне буе шунда ташыйбыз. Площадканы ачып торалар, чистартып. Туктап торган юк инде. Менә ничәдән тотындыгыз эшкә? Ничә көн инде сез кар түгүдә? 2 генә көн әле бүген, 2нче генә көн минем. Үзләре чакырып алды. Кайларда эшлисез кар түгүдә? Әле пока шушында гына. Запас заправкада. Әйе. Коммунальныйга барган юк, анда әйткәннәре юк. Чакырсалар баласын. Чакырсалар барам инде. Эш күп. Күп. Кар күп бу ел. Кар күп. Мондый эш булганы бар имәре барча. Монда юк, буран юк бит әле маңанча. Монасалана үзебезнең урамнардан нишәтә санда. Ул игә керә торган түгел, урамнарга керә торган түгел бит. Машина биеклеге бит урамнарда кар.
Үйлегі қор белән ничек көрәшәсез? Трактор yollab çıkarası bulayın indi. Nişetesen onu yazı da var bir tane. Su bassan işleysen. Bu bitki sekkine жылытса, ağıp kitetirgen nese tögül tizgine. Соба буйлап ары киткәндә шифахана стоянкасы тулысынча чистартылган. Машиналар белән килеп туктарга, аларны калдырып китәргә бернинди куркыныч юк. Хакимият йорты каршын кардан арындыручы Илшат Ханафиев сүзләренә караганда, ул ял көннәрендә биредә эшләгән. Дүшәмбе кеше эшкә килгәндә мәйданнар чиста булсын өчен бар көчен куйган. Хәзер дә тракторын туктатмый үзәк урамны чистарта. Трактор артыннан кар түгүче КАМАЗ машиналары да берсен-берсе алыштырып кына тора. Каршы якта финанс бюджет палатасы урнашкан. Биредә хезмәт куючы егетләр дә көрәк тотып каты эштә. Сукмаклар салалар, карсыннарын да игътибарсыз калдырмыйлар. Менә яңа елга хәтле менә бу сыннарны бик матур итеп ясаганыек. Хәзер инде бүген карлы бураннардан соң сыннарыбыз капланды. Без аны ачып, матур итеп тотабыз. Халыкка матурлык булырга тиеш. Коммуналный бер үзе илгәр алмый, аңа да ярдәм булсын. Егетләребез бар, шибез, фигуралар матурлап тотабыз. Үзебезгә килгән халыкка менә бездә оешмалар бик күп килә инде. Аларга килү өчен сукмакларны салып куйдык. Егетләребез бик молодцы, коллективым әйбәт, Аллага шөкер. Гали Закиров урамы буйлап үскә таба күтәрелгәндә Тора коммуналь хуҗалыгының техникалары эшләгәне күренә. Кар иттергеч, төягеч, махсус тракторларны иярләүчеләрне сөйләштереп тә булмады. Алар бер генә минут вакытны да югалтмый, төп эшләреннән бүленмиләр. Артларыннан исә ялт иткән мәйданнар кала. Машиналарда иркен йөри, җәүлеләр дә рәхмәт укып уза. Адна уртасына таба Соба буенча вазгыять тотрыкланды. Олы юлларда, урамнар да киңәйтелде. Шүп контейнерлары тирәләре дә тәртипкә китерелде. Кар көрәшен Трак коммуналь хуҗалыгы җитәкчесе Илнур Хабибуллин үзе дә бер генә минутка да контроленнән ычкындырмады. 3 сутка буе кар яуды. Мондый карны 10нчы елдан бирле, по-моему, күргән юк буга инде безнең. 18дә зрак яуып алды инде. Бу күпкә китте. Бөтен урам капланды. Менә хәзер Аллага шөкер инде, Аллага шөкер, уже понедельник, вторник, среда бөтен урамда йөрерлек, хәзер расширение, киңәйтү эшләре бара. Бүгенге көндә 23 техник эшли. Моның бит әле өстенә кирәк тротуарлары да, төп урамнар, тыкырыклар. Бүгенге көндә тротуарларның где-то бер 50% ачылмаган. Тыкырыклар 50% ачылмаган. Менә үзегез күрәсез, менә тротуарларны ничек вынужден ачабыз, ротор белән сиптерәбез. 2 ротор эшли. Әйттем бит 23 техника дип инде. Хәзер менә без бүген хәзер басып торабыз. Больница ягында, менә бу районда инде. Менә моны һәр киңәйтеп бетердек. Бүген кичкә киңәйтеп бетерәбез западный зонаны. Оннары калып килә безнең инде. Шушы менә Комарова, Кировлар и ни инде Титов яклары. 2 участок калып килә. 2К700 3 балалы якларын сплошной күмеп куйды. 2К700 шунда эшли, киңәйтәбез. Бөтенесе безнең битне 84 километр ярым юл бар, урамнар чистарту. Где-то бер 25 километрга якын тротуарлар, менә шуларның бөтенесе дә иртән 4-тән чыгабыз, кички сәгать 5-кә хәтлек. Техникларны әйтеп күрсәттем. Җегетләргә рәхмәт. Үземнең 13 техника, администрациягә рәхмәт, исполкомга, Марат Рашадовка. Шиттен техниклар, менә шиттен түгел, шит оешмалардан, үзебезнең район оешмаларының техникларын бүлеп бирде. Менә алар белән матур итеп эшләп, Алла бирсә, атна ахырына бөтен нормальный халәткә килербез дип уйлыйм. Соба Трак коммуналь хуҗалыгы каты эш белән бер рәттән шатлыклы мизгелләрдә кичереп яши. Нәкъ менә шушы атнада республикада Тармак коллегиясендә аларга яңа трактор тапшырдылар. Ул хәзер кайтып гаражга урнашты. Механизаторлар тарафыннан көйләнеп бетеп, эшкә чыгарга әзер. Лизинг программасы буенча бездә бу 6 техника бар иде инде, төрле маркадагы СНП, Ант, КАМАЗ һәм шушы МТЗ 82ләр инде. МТЗ 82 шушы сез күргән МТЗ 82 безгә бүген төннән менә кайтты, 3нчесе кайтты инде. Моның артында щеткасы бар, алдында көрәге, ковшы бар, төрле эшләр эшләп була торган әйбәт техника. Рәхмәт хуҗаларга. Халыкта коммуналь предприятиеләрдә һава торышы турындагы мәгълүматларны даими рәвештә күзәтеп тора. Фаразлау буенча киләсе елларда тагын күпләп кар явуы көтелә.
Республика шул исәптән безнең районда да грипп, ОРВИ, коронавирус белән авыру очраклары теркәлеп тора. Соңгы вакытта тышкан бизгәге диагнозы куелган пациентлар саны да шактый. Авыруларны булдырмас өчен нинди таләпләрне үтәргә кирәк? Бу хакта табиб-эпидемиологларның киңәшләрен тагын бер кат тыңлап үтигәле. Гөлназ Вахитова сюжеты. Хастаханәнең йогышлы авырулар бүлмәсендә барлыкка килгән чират авыручыларның күплеген исбат итүче бер күренеш. Бу кешеләр шир билгеләре башлану белән кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәклеген яхшы белә. Рөстәм Харисов та өйдә үз белдеге белән дәваланучылар сафыннан түгел, үз сәламәтлеген ул табибларга ышанып тапшыра. Беренче симптомнары 3нче көн башланды. Кичә өйдә инде дарулар эчеп билгеләр тордым. Бүген менә иртә баштан мендем фильтрга. Хәзер экспресс анализ алдылар, врачлар карыйлар. Авыручылар саны арту сәбәпле табиблар көчәйтелгән режимда эшли. Стационарда 4 кеше грипп, 3 кеше ОРВИ, 6 кеше пневмониядан дәвалана. Авыручылар саны күбәйде безнең ОРВИ белән. Һәм грипп, ковид белән авыручылар дагын булды. И хәзер соңгы атнада менә яңа ел алдыннан 189 чирак теркәлгән иде. Шушы острый респираторный вирусный инфекциялар һәм шуның арасында грипп тагын бар. 84 случай грипп А булды, 8 грипп А, Б һәм 9 ковид чирагы дагын булды. Шушы бу бер атнада. Соңгы 23нче елның соңгы атнасында. Андан соң инде яңа ел бәйрәмнәрендә әзрәк кимеп торды. Инде бу авыртучылар саны алар обращаться да итмәгәндер. Андан соң теге кеше бик аралашмаганда, кеше күбрәк өйдә булганда инде ягу чираклары да кими. Ә уже быелга күчкәч тагын артып китте. Ну, теге ел белән чагыштырганда әле, соңгы атналар белән чагыштырганда кимрәк. Грипп саны, но острый респираторный вирусный инфекциялар саны артты. И менә быелга чыккач ушы менә кичәнге көнгә 433 очрак ОРВИ һәм грипп. Гриппның А күбрәк, грипп А пока теркәлә. И быелга чыккач уже 84 случай булды. Һәм 3 случай, 9 случай грипп Б и 8 случай ковид булды. Һәр инфекция, вирус куркыныч, чөнки аның соңында көчле өзлегүләр булырга, өстәвенә кеше берсеннән дәваланып бетүгә икенчесен юктырырга мөмкин. Менә грипп Ага килгәндә инде грипп А безнең H1N1 дигәне бар. Бу 2009 елда чыккан, халык телендә дуңгыз гриппы дип йөртелде инде. И андан соң H3N2 дигәне күбрәк теркәлә быел инде. Һәм грипп Б-дагын. Но грипп Б-ны әле көтелә, ансыз соңрак тагын күбәеп китәр дип инде. Әле хәзерге вакытта ул әзрәк теркәлә. Коронавирус та ерак китмәде. Быел аны җиңелрәк кичерсәләр дә, зарарлану куркынычы югары. Грипп, ОРВИ һәм коронавирусның югы юллары охшаш. Аннан саклану өчен иң яхшы чара вакцинация. 2023 елда гриппка каршы 14770, ковидка каршы 385 кеше ревакцинация ясаткан. Профилактика чараларына килгәндә инде иң беренче безнең гриппка каршы бар бит инде прививкалар, вакцинация. Аны инде без башлыйбыз көздән. Хәзер уже ясалмый инде, төрле вакциналар кулланыла. Аның эффективности бик күп. И без тырышабыз инде 60% населениене охватить итәргә. Шу прививкалар белән шулай тиештә инде ул. И ул кешеләр, прививка алган кешеләр теге бөтенләй авыртмаучылар да күп. Авырткан булса да аларда менә алар җиңелчәрәк кичерә инде һәм үзүләре булмый инде. Хәзерге вакытта уже әйтеп киткәнчә уже соң январьга чыккач инде прививка ясарга. Шуңа күрә теге не специфический профилактика дип әйтәбез инде шул ук ковидның профилактикасы чаралары ук кеше күп булган җирләрдә инде андай мероприятиялар әгәрдә инде лучше үткәрмичә торырга сезон вакытында бу ОРВИлар сезон вакытында әгәрдә инде үткәрергә икән, то маскалар кияргә тәкъдим итәм инде. Масканы беренчедән дөрес итеп кияргә кирәк. Борынны да, авызны да каплап. Икенчедән ул 2 зак киерсә 2 сәгать сайын алышынырга тиеш. Андан соң менә бүлмәләрне ешрак юып җилләтергә кирәк. Андан инде куллар жуу кагыйдәсен тоже сакларга кирәк. Чөнки әйтеп киткәнемчә, кул белән дә юктырырга була мөмкин.
Соңгы вакытта республикада кор, ягъни кызамык очраклары да теркәлде. Ул инфекцияле вируслы авыру. Кызамык балалар шире саналса да, аның белән олылар да авырый. Барлыкка килгән иммунитет иң тотруклысы санала. Ә прививканың тәэсире күп очракта 25 елга гына җитә. Безнең районда әле андый очраклар булмады. Тегеуне быелны соңгы елларда инде кор белән авыртучылар саны юк. Но бу инфекция, әгәрдә ул крейкен, тоже вирусная инфекция, ул бик йогышлы авыру. Әгәрдә инде менә әйтеп китсәк, беренче этажда бар икән, андый бармый. Ул уже бик тиз вирусның летучесть дип әйтегән дейме. Һәм ул уже икенче этаждагы, өченче этаждагы кешегә дигән, әгәрдә ул кешенең иммунитеты юк икән, ул авыртмаган, прививка алмаган икән, ул кешегә дә йогырга мөмкин. 99-100%. Аның контагиозность, то есть үзе вирус шундый контагиозный һәм летучий. Вирустан саклану чарасы только вакцинация. И шуңа күрә хәзер безнең инде ул календарь прививкка кергән вакцинация корга каршы. Ясала 1 яшьтә һәм 6 яшьтә ревакцинация ясала. Әгәр дә инде ул вакытта ясалмыйча калган икән, олы кешеләргә тоже ясыйбыз. Һәм беренче чиракта группа риска, кем население белән күбрәк эшли, медработниклар, мәктәптә, садикта эшләүчеләр, кибеттә сатучылар, транспорт йөртүчеләр, социальный работниклар. Менә шуларга беренче чиракта ясала инде. Һәм аларның 2 прививкасы булырга тиеш уже любой возрастта. Бүтән кешеләрнең 35 яшькә тикле 2 прививкасы булырга тиеш, әгәр дә группа риска кермәсә инде эш урыны буенча. И калган населениенең тоже тәкъдим ителә инде менә мондый ситуациядә тоже прививка алырга. Менә кайбер кеше белмәскә мөмкин, аңа ясаламы юкмы прививка булачакта ясала бит инде. Менә ничек белергә була? Ну, карталарында электен калган карта профпрививок бар. Хәзер бит инде сертификатка язабыз, эми сертификат профпрививок шунда языла. Әгәр дә инде бер җирдә дә данныйлары юк икән, ул чиракта инде алар бире алалар, канны биреп, аларның иммунитетлары бармы, антителалары бармы, шулай дип карап була. Безнең районда хәзер көн кадагындагы тема булып тышкан бизгәге санала. Узган ел аның белән 45 кеше чирләгән булса, яңа елдан 10 очрак ачыкланган. Рәсми рәвештә 1 үлем теркәлгән. ГЛПС дип әйтәбез инде безнең медработниклар телендә геморрагическая лихорадка с почечным синдромом, халык телендә тышкан шире дип йөриләр бит инде. Менә безнең район ул электән күп очраклар теркәлә инде, республика белән чагыштырганда бездә күбрәк була теге природно-очаговые инфекции дип безнең районда бара ул күбрәк. Но менә теге елны и быелга чыккач күбәеп китте инде бу очраклар. Һәм балаларда теркәлде шушы авырулар арасында инде. Әгәр бу ширгә каршы әле прививкалар юк, вакцинация ясап булмый, но шул неспецифическая профилактика. Ул инде әйткәнемчә уже тышкан авыру дип әйтеп киттем, аның основной источнигы тышканнар, шушы грызуннар инде, кыр тышканнары, күсләрдә булырга мөмкин. Аларның выделениялары белән сидикләр сидеге белән чыга һәм ул тышкан йөргән җирдә инде ризыкларны дагын пешерә мөмкин. Шул ук кырда булганда солам, җиләкләр җыябыз бит инде җәйкенә, аларны менә җумыйча ашасаң, шуларга шушы вирус йоккан булып, шуның аша йогырга мөмкин. Менә печән салам дибез бит инде, ул аның тузаны белән дә керергә мөмкин инде. Бу кешегә елга шул ук менә тышканнарны кулга кимичә тоталар икән инде. Или аларның выделениялары белән контактировать итә икән, куллары белән кулга перчаткалар кимичә. Шул әгәр дә тышкан йөргән җирне җыештыра икән, андагы тузаны белән язга чыккач бит инде күбрәк җыештыра башлыйсың, андый җирләрне теге көз көне, кыш буе абзардагы неләрен җыештырсаң, аның тузаны белән йыгырга мөмкин.
Шулук маллар караганда, шулук салам, пишен тузаны белән дә кирергә мөмкин. Шуңа күрә бу әйтеп киткәнчә инде тузан аша, ризыклар аша әгәр дә ул тышканнар пешераткан икән шулук андан соң кул белән тотсаң, менә кожа аша, поврежденная кожа аша ягырга мөмкин. Ауруның төп билгеләре югары температура, бизгәк тоту, баш авырту, буыннар һәм мускуллар сызлау, күз алды томалану, яктылыкка карый алмау, тәнгә кызгыл таплар чыгу, бит һәм муен тирәсенең шешенкелеге, бил авырту, бәүел бүленеп чыгу кимү, ләкин бу очракларның барсы да күзәтелмәскә дә мөмкин. Клиника дигән әйбер юк, китапта язган шикелле. Бөтен әйбернең хәзер ниләре үзгәрде. Ул инде башта шул температура, кешенең битләре кызарып чыга, күзләре кызарып чыга, шундый туман перед глазами дип бара инде ул элеккеге не буенча име. И андан соң шул билләр авырта, эшләр авыртырга мөмкин. Шул ук җиткеритеп салкын тигән вакыттагы шикелле ансыда булырга мөмкин. Андан шу анализлары буенча инде менә соңгы вакытта тромбоцитлар да кими. Андан сидик анализы сия алмый башта бит инде кеше башта сия алмый, андан күбәйтеп сия, ул күбәйтеп сия уже дәвалана башлаганнан соң абылай пока сидик кими, сидик чыкмагач бит инде кеше организм агулана, почкалар отказать итә. Шуңа күрә уже с почечным синдромом дип бара бит инде ул. Һәм геморрагический булгач, тромбоцитлар кимегәч уже любой нидән кан китергә мөмкин. Бойлар сабасыннан Илназ Халилов тышкан бизгәге белән узган җәйдә авырып терелә. Иң элек үзендә температура, бил авырту һәм хәлсезлек тойган. Мин башта температура белән авырттым братна. Башта больницага төшмичә жаропонижающий таблеткалар ашып өйдә сакланган идем. Ләкин ул дөрес түгел дигән фикергә килеп, больницага төштем. Шуннан соң тышкан чире икәнен выявили да. Миңа Аллаһка шөкер Илшат Галимҗанович врач ләкте инде, ул алдан белеп, приугадать итеп, мине лечить башлады. Мин Аллаһка шөкер бик җиңел котылдым бу чирдән. Мин киңәш итәрдем үзегезне сакларга, кулны җуммыйча, нитмичә, бөтен җирдә элек коронавирустан ничек сакланай, хәзер дә шулай барыбер сакланып дәвам итәргә. Югу юллары күп төрле. Мәсәлән, һава аша, кимерүчеләрнең нәҗисләре булган тузанны сулаганда, чирне кузгатучы инфекция һава белән тын юлларына эләгә. Авыз куышлыгы аша, тышканнар кимергән яки өстеннән йөргән ризыкларны кулланганда, чирне кузгатучы вируслар организмга авыз куышлыгы аша үтеп керә. Контакт юлы белән, җәрәхәтле кул белән тышканнар пычраткан пишән салам яки чүпләрне тотканда да тышкан бизгәген юктыру ихтимал. Кешедән кешегә бу чир күчмей. Иң яхшы профилактик чара кимерүчеләргә каршы көрәш алып бару. Бу эштә гигиена һәм эпидемиология үзәгедә актив эш алып бара. ГЛПСның табигый әшәкләре булып, катнаш һәм яфраклы урманнар санала. Табигатьтә ГЛПС вирусын таратучылар кимерүчеләр, ягъни кыр тышканнары, рыжий полевкалар. Татарстан Республикасы әлеге вирус таралу өчен табигый үрчү регионы булып санала. Ягъни безнең якларда бу вирус таралу һәм үрчү өчен барлык шартлар да бар. Шул максаттан безнең оешма тарафыннан ел сайын профилактик дератизация чаралары үткәрелә. Хөкүмәт тарафыннан бүлеп бирелгән субвенция акчасына яз-көз айларында урманга якын булган авыл җирлекләрендә, булар Шәмәрдән, Саба, Лесхоз, Арташ авылларында барлыгы 98 гектарда дератизация чаралары үткәрәбез. Агулар куябыз. 4-5 төрле препарат белән эшлибез. Хәзерге көндә кимерүчеләрнең препаратларга ияләнү булмасын өчен ел сайын аларны алыштырып торабыз. Шулай ук ел дәвамында договор нигезендә оешма предприятиеләрдә дератизация үткәрәбез. Кабатлап әйтәбез, үзегездә авыру билгеләре сизгән очракта медицина ярдәменә мөрәҗәгать итү мөһим. Чөнки вакытында дәвалау башланган очракта гына чир җиңелрәк үтә. Өйдә дәвалану үкенечле тамамланырга мөмкин.
24 гыйнвар көнне Казан Кремлендә гаилә елын ачуга багышланган тантаналы кабул итү булды. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов күп балалы гаиләләр белән очрашты. Аларга Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Тантаналы кабул итүдә райондашыбыз Килдебәк авылыннан 5 бала әнисе Алия Каримуллина һәм аның гаиләсе катнашты. Илебез президенты Владимир Путин билгеләп үткәнчә, күп балалы гаилә Россия киләчәгенең нигезе. Тантаналы кабул итүдә Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов 11 гаиләгә Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының дәүләт бүләкләрен тапшырды. Райондашыбыз Килдебәк авылында яшәүче Алия Каримуллина исә ана даны медалена лаек булды. Алия һөнәре буенча медик. Килдебәк авылында фельдшер-акушерлык пунктында эшли. Кулыннан килмәгән бер генә эштә юк. Эшкә тотынса, кулларыннан гөлләр тама. Гаиләнең иң зур байлыгы әлбәттә балалар. Алия тормыш иптәше Зөлфәт белән 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Иң олы бала уллары Дамир 2007 елгы, иң кичкенәсе Мәрьям 2020 елгы. Әти-әни балаларның тәрбиясенә бик зур игътибар бирә. Өлкәнрәк балалар яхшы укыйлар, олимпиада, бәйгеләрдә катнашалар, төрле юнәлештәге түгәрәкләрдә шөгыльләнәләр. Гаиләдәге өлкәннәр Зөлфәтнең әти-әнисе Миннемөхәммәд абый белән Зөлхиҗә апада яшьләрнең зур ярдәмчеләре. Каримуллиннар гаиләсендә һәр шәх олыны олы, кешене кеше итеп яшиләр. Алиянең ана даны медаленә лаек булуда да һәрберсенең өлеше бар. 2023 ел республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы булып узган иде. Һәм шул уңайдан район күләмендә эшләп килүче оешмалар ел дәвамында халкыбызның тарихын барлап, бик күп милли йолаларга яңа сулыш бирде. Аларны торгызып тамашачыга тәкъдим итте. Ә инде яңа ел Россиядә гаилә традицияләрен ныгыту максатыннан гаилә елы дип игълан ителде. Кичә район мәдәният йортында гаилә елын тантаналы шартларда ачу һәм милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында үткән Милләт яме йола бәйрәмнәрдә фестиваленә йомгак ясау кичәсе үтте. Килгән тамашачы өчен бәйрәм мәдәният йортының фаисыннан ук башланды. Биредә халкыбыз гореф-гадәтләрен чагылдыручы зур мәйдан эшләде. Балалар бакчалары, мәдәният учреждениеләре әзерләгән милләтебезнең төрле йола күренешләре һәркемнең күңеленә хуш килде. Тамаша да иттеләр, үзләре дә катнашты. Район башлыгы Рәис Миннеханов та халкыбыз традицияләрен яңартучы бу йолалар белән якыннан танышты. Кайнар милли ризык бәлештән дә авыз итте. Бәйрәм кичәсе Россиядә игълан ителгән гаилә елын тантаналы шартларда ачу максатыннан күп еллар дәвамында республикабызда ана һәм гаилә матурлыгын чагылдыручы Нечкәбил бәйгесендә узган 2023 ел сезонында катнашып, 3нче призлы урынга лаек булган райондашларыбыз Тимершык авылында гомер итүче Илмир һәм Энҗе Нурисламовларның чыгышы белән башланды. Бәйгедә Энҗе Нурисламова Энҗе Нечкәбил титулын яулап кайтты. Район башлыгы Рәис Миннеханов Нурисламовлар гаиләсен уңышлы чыгышлары белән кайнар котлады, истәлекле бүләкләр тапшырды һәм гаилә елын ачык дип белдерде. Безнең дәүләтебездә, республикабызда гаилә елы итеп игълан ителде. Һәм инде дөрестән дә иң кадерле, иң олай бер гаилә. Гаилә булса бөтен калган бөтен сайлашлай бит. Шуның өчен инде безнең менә шу гаилә актив гаилә бу, һәм инде шайтып безнең районыбызны күрсәтеп конкурслар ясатты. Алга таба узган 2023 елда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында үткәрелгән Милләт яме йола бәйрәмнәрдә фестиваленә йомгак ясалып, җиңүче коллективлар тәбрикләнде. Призлы урын алучылар авыл җирлекләре Шәмәрдән һәм Саба зоналары буенча билгеләнде. Урыннар бер юлы берничә оешмага бирелде, чөнки һәр юла күренешнең кайсын гына алсаң да мактауга лаек иде. Район башлыгы аларга рәхмәт хаты белән акчалата бүләкләр тапшырды. Кичәнең дәвам итеп фестивальнең гала концертына үткән оешма
предприятиеләр, мәдәният учреждениеләре, татарларның балага исем кушу, язгы чәчүгә төшү, солдатка озату, мунчала төшерү, славян халкының Каледа юлаларын, Удмурт халкының туй юласын күрсәтте. Районыбызда төрле милләт вәкилләре яши. Һәр кайсының үз гореф-гадәтләре, юлалары, бер-берең белән дустату яшәү, бер-береңнең традицияләрен хөрмәт итү милләтебезнең матур сыйфаты. Ә инде милләтләр арасында менә шундый үзара ихтирам булганда, халык традицияләре дә югалмый, милләтләр дә яши. Старт алган гаилә елында да оешма предприятиеләр, учреждениеләр, авыл җирлекләре район башлыгы карары нигезендә буыннар тарихы гаилә ядкәре дип исемләнгән Шәҗәрә фестиваленә әзерләнәчәк. Ә хәзер спорт турында. Шушы көннәрдә мини-футбол уеннары буенча Саба районы чемпионаты җиңүчеләре ачыкланды. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова сөйли. Кемдер сызгыра, кемдер баш киемен салып идәнгә ыргыта, кемдер йөрәген тота. Спортка бирелгәннәр үз командалары өчен әнә шулай җан аталардыр ул. Алай дисәң, без үзебез дә буларның шаһиты булып кайттык. 23 гыйнварда Саба муниципаль районында оешма учреждение предприятия авыл җирлекләре командалары арасында мини-футбол буенча район чемпионаты төгәлләнде. Район этабында ярышларда 21 команда катнашты һәм 200-дән артык спортчы чыгыш ясады. 10 команда Саба, 11 команда Шәмәрдән зонасыннан иде. Уеннарны күзәтергә спорт сөючеләр бик яратып һәм алар өчен җан атырга дип йөри. Спорт залының як-ягына җайлы гына итеп утыралар. Үз командалары уйнап бетергәнче, кем әйтмешләй, бер үлеп, 1000 терелә алар. Чемпионатның соңгы көнендә уеннар бигрәк тә кискен барды. 3-4 урыннар өчен районыбызның электр шелтәре һәм Яблаштау авыл җирлеге командалары уйнады. Электр шелтәре командасы узган елгы чемпионатта да 3-нче урында калган иде. Алар быел да үз позицияләрен бирмәделәр. Ә менә 1-2 урыннар өчен быел кабат шул ук командалар Шәмәрдәндәге Шылыпуымга һәм Килбәк авыл җирлеге командалары калды. Узган елгы төп өлешне без саклап калдык, ләкин инде күбесенчә хәзер Токтар һәм Мәртинә егетләр уйный. Бу команда тотрыклы булыр дип уйлыйсызмы алдагы елларда? Тормыш үзгәрә, һәркемнең төрле мәшәкатьләре барлыкка килә, гаиләсе, эше дип әйтик, шуңа күрә инде әлбәттә яңа буынны, яшь буынны тәрбияләү зарур. Бар егетләр, алардан әзерләнеп киләләр. Аларга, ягъни яшь буынга бу егетләр үрнәк булып торалар. Алга таба шәт иншаллах үзләренең тәҗрибәләрен аларга тапшырырлар дип уйлыйм. Нәтиҗәләргә килгәндә түбәндәгечә булды. 1-нче урында Шәмәрдәннең Шылыпуымга командасы, 2-нче урында Килбәк авыл җирлеге командасы, 3-нче урында районыбызның электр шелтәре командасы. Эшли башлаганнан бирле уйныйбыз. Шушы трудовой коллективлар арасында футболны бик эше елдан-ел яшьләр үсеп килә. Конкуренция зурая, һаман сайын уйнарга уже интерес күбрәк, кызыграк. Без бик канәгатьле. Безнең Рәис Нургалиевич Головадагын поддерживать итеп тора. Шушындый заллар безгә ясый. Һаман сайын ел сайын күбәя. Менә хәзерге вакытта уже 3 зал. Бик зур рәхмәт аңа. Бик шәп капкачы икәнсез. Карап тордым. Ничек шулай оста булып була? Бер генә гол да кирмәде. Нәрсә дип әйтергә инде, бу кичкенәдән инде, мин кичкенәдән капкада торам инде. Футболны уже бик күп тә уйныйм. Ши үземә кемдер талант ди, кемдер практика ди, ничек инде. Кемгә ничек булып чыга? Талант дик. Может быть, таланттардан. Җиңүчеләрне Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Мурат Ишниязов тәбрикләде. Ул аларга уеннарында зур уңышлар теләде һәм Шылыпуымга коллективына, Килдебәк авыл җирлеге һәм электр шелтәре командаларына дипломнар, акчалата бүләкләр тапшырды. Бу безнең чемпионат мини-футбол районда иң шундый көчле чемпионат, иң кызыклы чемпионат. Ник дисәк, монда безнең әле генә уйный торган шул предприятиедә уйный торган егетләребез, алар Казан чемпионатында Суперлигада катнашып киләләр. Аның берсен Ярулин Айрат әле үз заманында Россия чемпионатында катнашты, Высшая лигада катнашты. Бик шундый
мастера бите кичле егетләр. Менә шушындый егетләр булганда, алар артыннан тагында яшьләр тартыла күреп торасыз, Киләбәк командасы. Авыл гына команда булса да, бик матур финалда уен күрсәттеләр. Шушы матур уйный торган уенчылар артыннан калганнар тартыла. Шуның белән безнең мини-футбол чемпионаты бик кызыклы. Киләчәктә дә шулай ул тагын да кызыклы булыр дип ышанып калам. Сез Сабадлык көннәре телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Әгәр дә атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Яраткан илебездә һәркем тыныч, яхшы һәм мул тормышта яшәсен. Безнең белән бергә калыгыз.